Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Багапова Гөлсем Саид кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Бадаевлар гаиләсе, бер туган кардәше Али, Хауа, племяннигы Хамид, тормыш иптәше Мәрьям, балалары Камил һәм Усман котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 60 ел элек Ульяновск өлкәсе Зур Чирекли авылында якты дөньяга аваз салды. Язмыш аңа туган җирләрен ташлап, үз тормышын күрше өлкәдә барларга язган булган. Мәктәпне тәмамлап, кулына һөнәри белем алган яшь кыз озакламый үз юлында мәхәббәтен очратып, күркәм гаиләсен кыра. Татулыкта һәм мәхәббәттә бер артлы 2 балаларын, уллары Марат һәм кызлары Лилияны якты дөньяга китереп, аларны чын кешеләр итеп тәрбияләп, аяк өскә бастырып, олы тормышка озаттылар. Балалар да алмагаштан ерак төшми дигәндәй үсеп җитеп сынатмадылар. Үзләренә тиң ярларын табып, гаиләне киленнәре Илмира, кияүләре Ленар белән байытып, бәхетле иттеләр. Әби бабайның олы сөенечләре булып бер артлы оныклары Арыслан, Самира, Камилла, Азалия, Аделина да тудылар. Иң олы байлыклары булган бу татлы алмаларда алар бүтән шатлыкларын да, бәхетләрен дә күрделәр. Тик кызганыч, матур килеш барган бәхетле тормышны 7 ел элек зур югалту үзде. Кызганычка каршы апабыз пар канатын, жизнине мәңгелеккә озатты. Әлеге югалтуны ул бик авыр кичерде. Әлбәттә, гомер иткән ярны югалту кемгә дә җиңел бирелми. Шулай да апабыз бар көчен куеп, бала оныклары өчен алга карап, алга атлап яши. Аның көчле булу холкы һөнәри юнәлештә дә нык ярдәм итте. Озак еллар җаваплылыгы шикләнгән Кристалл пекарнясы директоры булып ул хезмәт куйды. Әлеге оешма зур һәм анда эшләгән эшчеләр саны да байтак дияргә кирәк. Барысы белән дә уртак тел табып, һәммәсен дә аңлап, тыңлап, чын җитәкче була алды. Шундый мәшәкатьле тормышта да ул гомердә туган ягын, туганнарын, дусларын онытмады. Хәленнән килгән кадәр барыбызга да ярдәм итеп, хәлләр белешеп яшәде. Без аны шундый мәрхәмәтле кардәш җанлы булуы өчен яратабыз һәм ихтирам итәбез. Якын туганыбыз, яраткан апабыз. Син безнең өчен милаем, җирдәге йолдыз кебек, йөзең һәрчак нурлы, ягымлы. Без туганнарың өчен җаныңны да кызганмыйсың. Һәрчак ярдәм кулыңны сузып, безне кадерләп, төпле киңәшләреңне биреп яшисең. Сине күреп бер сөйләшсәң, дөньялар яктыра, җаннар канатлана. Мул сыйлы өстәлләреңә, күпереп пешкән камыр ризыкларыңа, хуш исле чәйләреңә, сихәтле киңәшләреңне, тәмле сүзләреңне кушып биргәнгәме, йортың тагы да ямьлерәк күренә. Һәрчак безнең өчен борчылып, хәлләр белешеп торасың. Җан җылыңны безгә бүләк итүче апа булу өстенә тырыш, сабыр, мәрхәмәтле ана да, гаилә учагыңны җылытып торучы кояш та син. Киләчәктә дә шундый сөйкемле, кеше күңелле, җылы куллы, йомшак телле, туган җанлыклы булып кал. Балаларыңның, оныкларыңның уңышларына куанып яшәргә, бәхетле гомер кичерергә язсын сиңа. Гомер йомгакларын бергә сүтик, шатлык куанычларын уртак итик апа. Шундый гади, эшкерсез, киң күңелле булганың өчен олы рәхмәт сиңа, кадерлебез. Дусны алмаштырып була, туган кан кардәше. Дустыбыз да, туганыбыз да син, син җаныбыз сердәше. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк кулларың, ширне белмә, кайгы күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Хөрмәтле Гөлсем Сәидовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең иң изгесе бөеремнең төреннән. Елда машина яңарту килсен синең көчеңнән. Әлдә ярый тугансың, маладис, син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың, маладис, син ичмасам.
Балалар сиңа өстәсеннәр, дәрәҗәле исемнәр, шкафыңда тулып ятсын модный киемнәр.